Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы студияда Илгиз Шәкүров эшли. 7 декабрь алып килгән яңалыклар турында киләсе ярты сәгатьтә. Күзгә ташланган хаталар. Бу битараф булмаган кешеләргә күренгәне генә. Алар бөтен республиканы йөреп чыкмаган әле. Элмә токталарда язулардагы хаталарны ачыклау буенча икенче бәйгенең нәтиҗәләре мәгълүм. Алар ни күрсәтә? Гөлнәс Сайфетдинова шул хакта. Казан даруханәләрендә иң яш кулланыла торган антибиотиклар беткән. Амоксиклав 2 атналық бар иде ул. Әтиәниләргә борчылыргамы һәм аны нинди дарулар белән алыштырып була? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Машиналар җитештерүдә яңа алымнар һәм технологияләр. Перед нами стоит задача обеспечить технологический суверенитет страны. Бүген Казанда Татарстан машина төзелеше форумы ачылды. Чараның әһәмияте хакында Рүзәл Шарипов. Дакар юлларын узган КАМАЗлар һәм Кыш бабай аларны нәрсә берләштерә? Яңа елны каршы алу нәкъ менә шушы күпердә булачак инде. Төнге сагат 12дә мотор итеп, шушында яңа ел килү күренеше булачак. Безнең канал тамашачылары өчен яңа ел киче нинди кызыклы һәм мөгъҗизалы вакыйгалар белән истә калачак. Серләрне Инзилә Хусаинова чиште. Быел Татарстанның район шәһәрләрендәге элмә токталарда 7000-гә якын хаталы язу табылган. Бу узган елга караганда 2 тапкырга диярлек күбрәк. Татарстан президенты каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән уздырылган конкурска бүген нәтиҗә ясадылар. 9 җиңүчене билгелиләр. Алар тапкан хаталарның санына карасаң, конкурс дәвамлы булачак. Оештыручыларны чиста татар районнарындагы хәл аптырашта калдыра. Нинди хаталар елдан-ел кабатлана? Аларны булдырмау өчен ни эшләргә? Булар хакында Гөлнәс Сайфетдинова. Яршаллыдан Хайруллинар гаиләсе ирек бәйгедә узган елда катнашкан, быел хатыны белән бергә җиңәләр. Хаталар күп бит, икебезгә дә җитә дип шаяртса да, проблеманың җитдилеген аңлый. Икесенә бергә 600 хата тапканнар. Юл төзәттеләр былтыр, менә юл күрсәткече барлыкка килде. Муса Жалил дип язып куйдылар. Ж белән. Ж белән. Ой была былым, агыделенен камышы. Татар җырларын җырлыйм гына, татарча белмим ди Ярослав. Тик бу милли конкурста җиңәргә комачауламаган. Эзли таба чагыштыра, дөрес язылышын ачыклый. Место урамы. Селась улица. Эш вакытын 2 телдә язу очракларын, урам исемнәрен карадым. 200-гә якын хата таптым. Конкурста узган елда катнашкан идем. Хәзер инде урамнан барганда үзеннән-үзе бөтен элмә токталарга игътибар итәм. Битараф китеп булмый. Үзебез шәхси үрнәгебез белән бөтен дөнья татарларына бүләк күрсәтмәсәк, уларда без матур нәтиҗәгә күмәк бер татар гаиләсе дигән матур исемгә лаек булмаска мөмкин. Конкурс икенче тапкыр үткәрелә. Төп оештыручылар Татарстан президенты каршындагы комиссия, кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты. Быел конкурста 29 кеше катнашты. Әлеге конкурс халык арасында зур кызыксыну уята. Республиканың 33 районыннан 7000-гә якын хата табып җибәргәннәр. Я татарча бөтенләй язып тормыйлар, я тәрҗемәсе дөрес түгел, я сүзендә хата китә. Аванналар икән 2000 ярым хата каян килеп чыга? Кем кулы аша уза? Кем аның акчасын түли? Икенче тапкыр төзәткән вакытта акчаны каян алалар? Акчаны алам икән 250 хаталы тапта, анда хатасыз тапта бар микән дигән сорау да туарга мөмкин. Хаталар турындагы мәгълүматны халык контроле порталына җибәрәләр. Төзәтелсә, җаваплы оешмалар шушы портал аша хисап тота. Кайберләре элмә тактаны алыштырып та тормый. Дөрес язылышын кагазда бастырып, хаталы сүзне шуның белән каплап кына куя. Хуҗаның йөзе ул капкадан башланган дигәндә, имегез. И шуның капкасына ул шундый торфа ибрәлеп куйсын да, инде мин моны уже аннан кирип әйбердә басым килмәй. Менә хаталарны җибәрәсең дә, әйбит һәм сиңа хат килә. Менә бу хата түгел дип. Чөнки бу, мәсәлән, элмә тактаны, менә шундый мәсәлән, Казан кешеләре килеп ясадылар дип, шуңа күрә монда хата юк дип дигән җавапларда булгалады. Тәкъдим итәсе килә кешеләргә сүзлек белән кулланырга. Миңа да, балаларым өчен дә, уен гына түгел, дөрестән дә бер бик җитди проблема икәнен аңладым. Чөнки баштарак
хаталарга булай игътибар итмидим мин. Хәзер инде һәрбер токтаны хәзер дә бәйге үткәчтә һәрберсен инде тикшереп, монда хата менә шундыйрак икән, менә монда мондыйрак хата икән дип теркәп бара. Җитә барыбызга да. Хәтта ниндидер аерым бер муниципаль районның тормышын биредә аерым үрнәк итеп куярга мин хәтта әйтә алмыйм, чөнки 95-98% татар халкы яши торган безнең районнарыбызда да бик күп кимчелекләр бу мәсьәләдә. Эшләсе бергә, эшләсе һәр районда башкарма комитетларда бу мәсьәләгә җаваплы белгечләр булырга тиеш. Шулай төртеп күрсәтмичә төзәтмиләр икән, бу конкурсны бик әһәмиятле дип әйтергә нигез бар. Хата табу белән генә эш бетмәве аңлашыла. Төзәтү, аннан да бигрәк бу хаталарны булдырмау кирәк. Бина төзергә белгечләр таба алганны, андагы элмә тактадагы сүзне дөрес язарлык кеше табу мөмкин хәлдер, теләк булса. Гөлназ Сайфетдинова, Ләйсән Саитова, Яңа Гасыр каналы. Тапшыруны дәвам итәбез. Алдағы төн республикада бу атнадагы иң салкыны булачак. Безнең республикада көчле антициклон урнашкан. Гидрометеорология үзәгендә белдерүләренчә, бүген кичке 9-дан соң температура урыны белән -28-га кадәр төшәчәк. Юлларда бозлык булырга мөмкин. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре җылы киенергә, балаларны урамга озак вакытка чыгармаска һәм зур ихтыяҗ булмаганда ерак юлга чыкмаска кирәклеген искәртә. Ял көннәрендә республикага төньяк-көнбатыштан циклон киләчәк. Аның йогынтысында һава температурасы біраз көтәрелә. Ул -12 градус тирәсе торачак. Кар явуы ихтимал. Казан даруханәләрендә амоксиклав дип аталучы дару юк. Әти-әниләрне шушы мәсьәлә борчый. Бу фактны безгә фармацевтлар да раслады. Соңгы тапкыр ул ким дигәндә 2 атна элек кайтартылган була. Иң кирәк вакытта сезонлы авырулар арта башлаган чорда ни өчен даруханәләрдә ул юк соң? Җитештерүчедә гаепме, тәэмин итүчедәме? Рания Абдрахманова Казан даруханәләрендә йөреп, даруның кайчан булу ихтималын ачыклады. Мин берничә аптекаларга кирип чыктым, амоксиклав юк. Эльвира Нәгыймова эш бала үстерә. Күптән түгел кеше кызлары авырып китә. Табиб антибиотикка рецепт язып биргән. Әмма ул аны бер даруханәдән дә таба алмаган. Аптекаларга баргач, амоксиклав ник юк, кайчан була дип сорадым. Әйттеләр, үзләре белмиләр. Моның чыннан да шулай микәнен ачыклау өчен без 2 көн дәвамында Казанның Мәскәү, Идел буе һәм Совет районнарындагы берничә даруханәгә бардык. Берсендә дә бүген амоксиклав юк. Зурларныкы да, балаларныкы да. Скажите, пожалуйста, есть амоксиклав у вас? Есть амоксиклав детский в виде порошка. Девушка, подскажите, пожалуйста, есть амоксиклав? Нет, амоксиклава нет. А вы можете подсказать, когда будет? Потому что несколько аптек обошли, нет амоксиклава. Даруханәләрдә препаратның соңгыларын берничә атна элек алып бетерделәр диләр. Кайберләрендә инде берәр ай сатуда юк. Фармацевтлар үзләре моны авыручылар арту белән бәйләп аңлата. Тәэмин итүчеләрнең складларында юк диләр. Амоксиклав 2 атна элек бар иде ул. Хәзерге вакытта юк, заказда бирә алмыйбыз, поставщикларда юк. Сораучылар, врачлар рецептларны язалар, но әлегә бер кайда да юк. Ала да алмыйбыз. Без йөргән даруханәләрдә сатыла торган ул антибиотик Словениядә җитештерелә икән. Аның ни өчен шулай кискен юкка чыгуын Россиядәге тәэмин итүче оешмадан сорадык. Анда әйтүләренчә, амоксиклавка ихтыяҗ чыннан да арткан, әмма ни өчен аны күбрәк кертеп булмавын әйтмиләр. Компания амоксиклав препаратын Россиягә алып кайтуын һәм дистрибьюторларга таратуын дәвам итә. Антибиотикка ихтыяҗның кискен артуы шул ук вакытта җитештерү куәтенең шикле булуы хәзерге хәлгә китерде. Ягъни препаратның кайбер төрләрен ихтыяҗны канәгатьләндерерлек күләмдә җитештереп булмый. Бу Казанның 18-нче сырхауханәсе. Монда 76 мең кеше беркетелгән. Узган атнада 178-нә ОРВИ диагнозы куелган. Бу аңа кадәрге атна белән чагыштырганда 2 тапкыр күбрәк. Шир катлауланса, пациентларга антибиотик язмыйча булмый диләр. Вируслар, шулай бактериялар аркасында барлыкка килергә мөмкин. Әгәр бактериялар аркасында авыру, антибиотиклар кулланырга ярый. Вируслар барлыкка китергән авыру аркасында антибиотиклар кулланырга ярамый. 11-нче балалар сырхауханәсенә 25 мең кеше беркетелгән. Бер педиатр көненә 30-50 малай кызны кабул итә. Әмма нәни пациентка антибиотик язганча, әти-әниләр аны үз билдеге белән алганча, аның тискәре якларында уйларга кирәк дип белгечләр. Не только амоксиклав. Без бер дару гына түгел, составында амоксициллин булган башка препаратларны да яза алабыз. Даруханәләрдә сайлау мөмкинлеге зур, әмма тагын бер әйтәм. ОРВИның беренче билгеләреннән үк антибиотик куллану киңәш ителми. Амоксиклав кебек антибиотикның бары тик табиб кушуы буенча гына кулланырга
алырга кирәклегенә Россия белгечләре дә басым ясый. Бактың исә бүген аның даруханәдә булмаудан кешеләрнең борчылып запаска дип алдан алып куюлары һәм сезонлы ауруларның артуы белән бәйле диләр. Өстәвенә составында амоксициллин булган препаратларны Россия фармацевтика оешмалары да җитештерә. Шуңа ул юкка чыкмаячак дип ышандыралар. Такой же антибиотик, точно с тем же действующим веществом. Ауру белән көрәшә торган матдәсе шундый ук булган дарулар Россиядә дә җитештерелә. Шуңа проблема булмас. Табиблар рецептка гадәттә препаратның исемен түгел, нәкъ менә шул ауруга каршы көрәшә торган матдәсен яза. Андый матдәле антибиотиклар җитәрлек. Хәзер кайсыдыр даруханәдә юк икән, бу бары тик сезонлы аурулар артып, аны күпләп сатып алуларына гына бәйле. Даруның вакытлыча юклыгына Россиягә карата кертелгән санкцияләрдә шикләр ябылу да йогынты ясамый ди белгечләр. Чөнки санкцияләр даруларга кагылмый. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы. Суқбаятлар проблемасын хәл итү өчен Казан бюджетыннан 2020 елга караганда 2 тапкыр күбрәк акча тотылачак. Татарстан башкаласын алардан арындыра алачаклармы? Бу хакта бүген Реальное время интернет газетасы яза. Бүген Казанда машина төзелеше тармагының халыкара форумы ачылды. Бу республиканың үсешен тәэмин итә торган төп юнәлешләрнең берсе. Бездә җиңел машиналар да, вертолет көймәләр дә ясала. Алар 800 миллиард сумнан артык табыш китерә. Форумда катнашырга дип Россиянең 40 төбәгеннән һәм 6 чит илдән 3000 кеше килә. Монда автомобильләр ясауның иң алдынгы казанышлары тәкъдим ителә, килешүләр имзалана, фикер алышалар. Хәзер машина төзелеше тармагы алдында нинди бурычлар тора? Бу өлкәдә импортка алмаш ничек тормышка ашырыла? Рүзәл Шәрипов шул хакта. Тәгәрмәчәйләнә, димәк, эш башлана. Татарстан машина төзелеше форумына әнә шулай хәер-фатиха бирелде. Анда төрле оешмалардан 3000 белгеч катнаша. Аларны Рөстәм Миңнеханов шәхсән сәламли һәм республиканың бу тармактагы эшчәнлеге белән таныштыра. В Татарстане отрасль представлена производством легковых и грузовых автомобилей, специальной техники, авиа- и вертолетостроения, судостроения. Объем отгруженной машиностроительной продукции достиг свыше 800 миллиардов рублей, что составляет 1/5 часть от общего объема отгружаемой промышленной продукции. Форумда машина төзелешенә багышланган күргәзмә дә эшлим. Бирдә 74 оешма, шул исәптән Татарстанның 27 компаниясе дә үз эшләнмәләрен тәкъдим итә. Тимер эшкәртү, эретеп ябыштыру өчен заманча станоклар белән Рөстәм Миңнеханов һәм Денис Пушилинны таныштыралар. Донецкий халык республикасы башлыгы вазифасын вакытлыча башкаручы да форумда катнашырга дип килгән. На какое напряжение? Это на 0,4. Также у нас есть на среднее напряжение до 35 киловольт токопровода. Тоже делаем Жигамский. Бу станок отала станок плазменной резки. Фирдәүл Искандаров Чувашидан күргәзмәдә үзләре җитештергән станок тәкъдим итәләр. Алар ярдәмендә машина җиһазлары ясап була, үзебездә ясалган чималны гына кулланалар. Основной детальләрне без үзебез ясыйбыз. Электроникалар фәләннәр Китайдан алабыз. Но некоторые электроникаларны алабыз безнең Россиядә. Но электроника Китайдан ул бразына азрак бәягә төшә безнең. Күргәзмәдә робот станоклардан тыш әзер продукция да тәкъдим ителгән. Мәсәлән, менә бу төзелеш, нефть табу тармагында кулланыла торган машина. Ул Яршалыда җыелган, барлык детальләре да Россиядә җитештерелгән. Машина төзелеше тармагында импортка алмаш хакында форумның пленар утырышында сөйләшәләр. Санкция басымына да карамастан республика бу өлкәдә тотрыклы эшли. Яңа проектларны тормышка ашырырга җыйналар. Киләсе елда КАМАЗ җәмгыяте Кабиш моделенә караган тягачларны яңадан җитештерә башлаячак. Солерста яңа төрдәге җиңел машиналар җыелачак. Елазда заманча грейдер һәм бульдозерлар ясарга планлаштыралар. Авиация өлкәсендә Ту-214 очкычын күпләп җыярга дигән өмет бар. Быелдан бу тармак алдында мөһим бурычлар тора, ди Рөстәм Миңнеханов. Несмотря на определенные успехи, мы не должны останавливаться на достигнутом. Важно продолжить работу по подготовке специалистов с современными инженерными компетенциями для удовлетворения потребностей промышленности страны и налаживания эффективного взаимодействия между наукой и промышленностью. Татарстан предприятиеләренең махсус хәрби операция барышында җимерелгән шәһәрләрне төзекләндерүдә дә өлеше зурдан. Моның өчен Денис Пушилин президентка рәхмәтен җиткерә һәм киләчәктә машина төзелеше тармагында хезмәттәшлекне ныгыту юлларын атый.
Машиностроительная отрасль республики... Шунысы мөһим ДНРның инфраструктурасын төзекләндерүдә КАМАЗ машиналарында, Татарстаннан китерелгән башка төр техникада кулланыла. Безнең территорияда хөкүмәт ярдәме белән КАМАЗның сервис үзәкләре ачыла башлады. Санкция басымы тагын бер күрсәткечне дә яхшыртып җибәрде дип белгечләр. Илдә муниципаль дәүләт органнары сатып алган машиналарның 61% үзебездә җитештерелгән. Узган ел белән чагыштырганда бу 5%-ка югарырак. Мы занимаемся импортозамещением. Без сәнәгать тармагында импортка алмаш эзлибез, төрле югары технологияле техника уйлап табабыз. Иң мөһиме, илдә аларга ихтыяҗ зур булырга тиеш. Муниципаль төбәк хакимияте вәкилләренең аларны гел куллануы мөһим. Республикада 3,5 меңнән артык предприятие, машина һәм аларга детальләр җитештерә. Бу өлкәдә 120 мең кеше хезмәт куя. Форум барышында имзаланган килешүләр Татарстанның бу тармагын җәелдерергә мөмкинлек бирәчәк. Рүзәл Шарипов, Игорь Романов, Яңгасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов Казан Кремлендә Донецк Халык Республикасы башлыгы вазифасын вакытлыча башкаручы Денис Пушилин белән аерым очрашып та сөйләште. Ике төбәк арасындагы хезмәттәшлекне үстерү турында фикер алыштылар. Металл эшкәртү, энергетика, машина төзелеше тармакларында, шулай ук IT, югары технологияләр өлкәсендә уртак эшчәнлекне җәелдерү мөмкинлеге бар дип билгеләп үтелде. Татарстан президенты әйткәнчә, безнең республика вәкилләре Лисичанск шәһәрен төзекләндерү буенча Луганск Халык Республикасы җитәкчелеге белән бергә актив эш алып бара. ДНР белән дә элемтәләр ныгытуга шат булачакбыз диде ул. Денис Пушилин Рөстәм Миңнехановка рәхмәт белдереп, Донецк һәм Россия төбәкләре арасында икътисади мөнәсәбәтләрне киңәйтергә теләвен әйтте. Бүген Казаннан Лисичанскига гуманитар ярдәмнең чираттагы партиясен җибәрделәр. 18 тонна азык-төлек, 80 тонна кием-салым, кирәк-ярак һәм дарулар төялгән 5 йөк машинасы юлга кузгалды. Хәзер Лисичанск шәһәрендә җимерелгән предприятиеләр йортларны төзекләндерәләр. Моның өчен татарстанлылар төзелеш материаллары да алып килгән. Кодак, чүкеш, электр эш кораллары, иминлек кайшларына хәтта туплаганнар. Гуманитар ярдәм җыюда башкаланың оешма предприятиеләре, эшмәкәрләр, ярдәм янәшә хәрәкәте вәкилләре актив катнашкан. Быел Татарстанның төзелеш тармагы барлыкка килүгә 100 ел тула. Бүген шул уңайдан президент Рөстәм Миңнеханов республика төзүчеләрен котлады. Тантана Казан Экспода узды. Бер гасыр эчендә бездә сәнәгать предприятиеләре, заманча спорт һәм социаль объектлар, ял урыннары барлыкка килә. Тарихи биналар реставрацияләнә. Иң мөһиме, ялан кырда яңа шәһәрләр төзелә. Авыл районнар тагын да уңайлырак һәм төзегрәк була бара. Республика тарихында кулланылышка тапшырылган торак мәйданы узган ел беренче тапкыр 3 миллион квадрат метрдан артып киткән. 97 миллиард сумга дәүләт программалары гамәлгә ашырылган. Бүген бу тармакта эшләүчеләргә видео элемтә аша Россия хөкүмәте рәисе орынбасары Марат Хөснуллин мөрәҗәгать итте. Ул үзе дә 10 ел дәврендә республиканың төзелеш министры вазифасын башкарган иде. Тантанада тармакның алдынгы хезмәткәрләренә дәүләт бүләкләре тапшырдылар. Россия төзелеш министры якташыбыз Ирек Фәйзуллин дуслык орденына лаек булды. Огромные слова пожелания, чтобы вот та система, которая есть, она работала и работала так же активно, как это сейчас происходит. За 100 лет в республике возникнут целые города. Наверное, Нижнекамск, Альметьевск. И, конечно же, наш город в России, город Иннополис. Намуслы хезмәтегез өчен барыгызга да улы рәхмәтемне белдерәм. Сезгә исәнлек, бәхет, эшегездә һәм шәхси тормышыгызда уңышлар телим. Бик зур рәхмәт сезгә. Башкалада ЮНЕСКОның мәдәни һәм табигый һәйкәлләрне саклау турындагы конвенциясе кабул ителүнең 50 еллыгына багышланган форум дәвам итте. Бүген Казан Кремлендә дини мирас объектларын саклау, аларга зыян салучыларга каршы туру турында сөйләштеләр. Дөньядагы ЮНЕСКО исемлегенә кергән объектларның 20% мәчет, чиркәү, синагога һәм башка гыйбадәтханәләр. Татарстан мөфтие бүгенге дөнья күләм вазгыятьтә форумга делегатларның күп килүен уңай күренеш дип билгеләп үтте. Мәгълүм булганча, дөньядагы вазгыять бик мәшәкатьле, ләкин шуңа карамастан бик күп кеше катнашты. Без шәйшкәндә дә бик күп аралаштык. Минемчә, тискәре фикерләр Россиягә, бигрәк тә Татарстанга караганда тискәре фикерләр юк кебек. Бу шатландыра. Кунаклар үзләре бу форумның әһәмиятен һәм мәдәни мирасны саклау буенча республикада башкарылган эшләрне ничек бәяли? Аларның фикерләрен тыңлыйк. Бу минем Татарстанга һәм гомумән Россиягә беренче килүем. Бу чараны оештырган өчен рәхмәтемне белдерәм. Монда халык кунакчыл, җылы итеп каршы алдылар. Россия һәм Сирия арасында мәдәни багланышлар нык. Сездә горурланырлык һәм бик кызыклы объектлар бар. Великий Болгар, Свияжск,
Безгә Болгар Зөя тәкъдим ителде. Мин кичә Минтимер Шаймиевның чыгышын диккать белән тыңладым. Ул тарихи объектлар белән эшләү буенча югары һөнәри осталыктагы коллективлар барлыкка килү турында сөйләде. Бу мәсьәләгә зур игътибар белән, ихтирам белән карыйлар. Аның әһәмияте турында кешеләргә бөтен дөнья халкына җиткерәләр. Бу минем Россиягә икенче сәфәрем. Татарстанда мин тәүге тапкыр. Җылы итеп каршы алулары сизелеп тора. Бу чараны оештыру өчен күп көч куелган. Слышал очень много и про Болгар, про Свияжск, и про то, что в Елабуге сделано мне очень коллеги. Болгар Зөя һәм Алабугада бик күп эш башкарылган. Казан Кремленә бардым. Анда күп кенә кызыклы мәгълүмат белән таныштым. Вчера подробно погулял, все посмотрел. Форум еще не закончился. Форум әле төгәлләнмәде. Бу чарада истәлек булып калырга тиешле тарихи җәүһәрләр турында гына фикер алышмыйлар. Шулай кешенең дөньядагы урыны нидән гыйбарәт дигән сорауга да җавап бирәләр. Бүген Татарстанның Динамо җәмгыятендәге спорт чараларын иң актив яктыртучы журналистларны һәм матбугат оешмаларын атадылар. Бу тантана бөтен Россия Динамо спорт һәм физик тәрбия җәмгыятенең 100 еллыгы уңаеннан оештырылган. Бер гасыр вакыт эчендә аның спортчылары үзләренең көчле һәм оста булуларын Россия һәм халыкара дәрәҗәдә күп тапкыр исбатлый. Татарстан Динамосы ил күләмендә иң уңышлы эшләп килүче җәмгыятьләрнең берсе. Аны 1998 елдан бирле Әсгать Сәфәров җитәкли. Татарстан Динамосында аерым һәм командалы спорт төрләре зур үсештә, биредә барлык көч структураларының вәкилләре кергән 26 коллектив шөгыльләнә. Бу 25 меңнән артык спортчы дигән сүз. Бүген бүләкләнүчеләр арасында Яңа гасыр каналы коллективы һәм Татарстан хәбәрләре корреспонденты Илдар Сафиуллин да бар иде. У нас 18 апреля будущего года исполняется 100 лет Всероссийскому физкультурному. Киләсе елның 18 апрелендә бөтен Россия Динамо җәмгыяте оешуга 100 ел булачак. Ул 20нче гасырда дөнья күләмендәге иң алдынгы спорт һәм физик тәрбия җәмгыяте дип танылды. Татарстанда да зур эшләр башкарыла. Халыкны спортка тарту, җиңүләр яулаудан тыш без сәламәт яшәү рәвешен алга сөрү һәм ватан пәрвәрлек хисен тәрбияләү белән дә шөгыльләнәбез. Безнең канал Яңа ел киченә уникаль премьера Хәситә мюзиклын әзерли. Бөтен вакыйгалар шушы борынгы бизәнү әйберсе белән бәйле. Бәйрәм алдыннан гына гаиләдә буыннан-буынга күчкән кыйммәтле ядкәрне югалталар. Яңа ел кайфы югала, гаилә таркалыр чиккә җитә. Төп рольләрдә танылган артистлар уйный. Узган төндә мюзиклның ахыргы өлешен төшерделәр. КамАЗ-мастер машиналарының Яңа елга нинди катнашы бар? Узырчы Кыш бабай ролен кем башкара? Ни өчен Хәситә табылмаса, Яңа ел җитмәячәк? Мюзиклны төшерү мизгелләрен Инзилә Хөсәенова күзәтте. КамАЗларны гирляндалар белән бизибез. Алар безнең ерактан мотор булып күренеп торачаклар Яңа ел кичендә. Дакарның кумлы, тузанлы һәм сикәлтәле юлларын кичкән данлыклы КамАЗлар бу. Республикага дөнья күләм җиңүләр алып килгән машиналар быел ТНВ тамашачысының Яңа ел киченә ямь истәячәк. Моның өчен аларны бәйрәмчә итеп бизәделәр. КамАЗ машиналары алар тиз машиналар, надежный машиналар. Менә елы да безнең машиналар алып килгән елы да шундый булсын, Алла бирсә. Ул арада Кыш бабайда әзерләнә. Чал чәчле, озын сакаллы һәм бәйрәмчә итеп киенгән бу бабайны таныйсыз микән? Ул 5 мәртәбә Дакар ралли җиңүчесе Эдуард Николаев үзе. Татарстанга Яңа елны КамАЗ машиналарында ул алып киләчәк. Нам сказали, что мы должны будем ехать очень медленно, да. Безгә КамАЗда әкрен генә барырга туры киләчәк дип искәрттеләр. Мин тизлеккә, адреналинга күнеккән кеше бит. Булай тыныч кына утырып баруы авыр булыр билгеле. Дакарда да кузгалып китүе иң кыены. Монда да шулай ук. Рольгә керү өчен тырышырга туры киләчәк. Узырчы Кыш бабай белән автоколадан килгән кар кызы Яңа ел тамашасының ахыргы өлешендә экранга чыгачак. Аларга кадәр Хәситә белән бәйле маҗараларны күреп була. Башта аны нәни кызчык Әминә Мортазина кулыннан карак тартып ала. Эзли башлыйлар. Эш шунда ки, Хәситәне тапмасалар, Яңа ел килмәячәк. Мюзиклның бер үзүген, әдрәсрәге ахыргы эпизодын төнлә белән 20 градус суыкта урамда төшерәләр. Матур кадрлар килеп чыксын өчен күп нәрсәгә түзәргә туры килә ди режиссерлар. Актерлар исә кичке 10-нан алып иртәнге 3-кә кадәр камера каршында. Берничә минутлык кадрларны төшерү өчен хәтта Казанның бер күперен ябып та торырга туры килгән. В эту ночь с нами не спят сколько людей. Төннәрен йокламыйча безнең белән зур бер команда эшли, төрле оешмаларны җәлеп иттек. Берсе дә каршы килмәде. Әле таң атканчы эшләячәкләр. Чөнки бергә булганда гына ТНВ һәм ТНВ Планета тамашачыларына кызыклы Яңа ел кичәсе тәкъдим итә алачакбыз. Төп рольләрне сез яратып тыңлаган артистлар башкарачак. Гүзәлем белән Салават Миңнехановка мюзиклда төшү өчен гаилә мәшәкатьләрен һәм гастрольләрне дә читкә куеп торырга туры килгән. Әйтәсем килә, клиплар төшергәндә инде тәҗрибәбез зур, ләкин без бит инде анда сөйләшмибез. Без анда эмоция белән генә уйныйбыз. Монда инде текст белән уйнарга кирәк. Һәм инде кырдамына күрәсез бит, ничә кеше инде зур команда бит инде. Һәр берсе әзер булырга тиеш. Инде без дөрес әйтмәсәк,
кабаттан төшерәбез. Оператор дөрес төшерми икән, кабаттан төшерәбез. Иң мөһиме үзебезнең, гаиләбезнең, нәселебезнең һәм милләтебезнең тарихын белеп, аны хөрмәт итеп, төпченеп, үзебезгә гыйбрәт алып, киләчәккә шуңа нигезләнеп планнар корып яшәргә һәм өмет белән карарга язсын. Моннан нәрсә килеп чыкканын сез 31 декабрь көне безнең каналда карый алачаксыз. Инзилә Хусаинова, Данил Филатов, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шундый яңалыклар, исән-имин булыйк. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все, этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Ничто так не греет зимой, как выгодные предложения на премиальные внедорожники Exit VX. В Exit-центре РРТ с преимуществом до 740 тысяч рублей. Комплект зимних шин и сигнализация в подарок. Звоните 207-2080. Exit. Born for more. Ни өчен кешеләр майскиныкын ярата? Чөнки үзебезнеке һәрвакыт саф, сусыл, кыяр, помидор собагында җитешкән, җиләк җимешләре кызарып пешкән, салат яфрагы, укроп, петрушка, свежий яшеллек әзер һәр ашка. Майский теплицалар комбинаты. Ел әйләнәсе витаминнар. 8 декабря, 19:00. Ресторанный комплекс Туланаулым. Вокальная группа «Премьер». Руслан Сайфудинов, Вадим Закиев и Айгиз Ханов приглашают вас на свой первый творческий вечер в Казани. Также вы услышите незабываемые дуэты с именитыми гостями вечера: Филюсом Кагировым, Эльмирой Калимуллиной и Илюсой Хузиной. Сельхознап Киндери, Татарстан Республикасында авыл хуҗалыгы техникаларын җитештерүче һәм аларны запас частьләр белән тәэмин итүче алдынгы компанияләрнең берсе. Ышанычлы техника, югары сыйфат, отышлы шартларда нәтиҗәле хезмәттәшлек. Сельхознап Киндери җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Пришла Гайша по Крайханопе посоветоваться. Почему у тебя счета за электричество такие маленькие, а у меня большие? А мне Позис экономить помогает. Большой холодильник, а электроэнергию бережет. Позис. Экономный и надежный. Сделано в Татарстане. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Именно строители имеют прекрасную возможность оставить свой след на долгие годы вперед. Ведь дома, которые строятся ими, будут жить еще не одно поколение людей. Новогоднее предложение от консультативно-диагностического центра «Барсмед». Только до конца декабря успейте пройти расширенный МРТ-скрининг всего тела за 7900 рублей. Новая клиника сети «Альба-Дент» в Казани. Все виды стоматологических услуг. Современное оборудование, квалифицированный персонал, установка имплантов под контролем собственного томографа, передовые технологии и 100% гарантии. Собственная парковка и отличное расположение на первой линии. Переулок Урмале 2А. Все повышают цены, а мы снижаем. Фирменный салон Вятской меховой компании. Торговый центр XL. Ямашева 97, 3-й этаж. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзне ганәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастер республика халкын якынлашып килүче яңа ел белән котлый һәм ел ахырына кадәр корпус җиһазы заказларына 20% ташлама бүләк итә. Тулырак мәгълүмат 260-766 телефоны буенча. Җөмһүриятебезнең һава торышында үзгәрешләр көтелми. Температуралар шулай ук түбән саклана. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә аязучан болытлы һава 15 градус салкын. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада болытлы көн температура 14 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы 15 градуска кадәр суыта. Төньяк-көнбатышта Арча-Кукмара Балтачта явым-төшемнәр көтелми температура 14 градус. Көньяк-көнбатышта Болгар-Бай Шупрәлдә аязучан болытлы һава 12 градус салкын. Чистая Нурлат-Мамадышта аяз температура 14 градус салкын. Төндә республикабызда урыны белән 21 градуска кадәр суыта. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Айверс банкы сезне якынлашып килүче яңа 2023 ел белән котлый. Яңа ел сезне мәхәббәт, яхшылыкка төрсен. Мөгъҗизалы мизгелләр, яхшы хәбәрләр, куанычлы вакыйгалар бүләк итсен.
Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Новый год – это время исполнения желаний. Дедушка Мороз, подари мне на Новый год настоящего друга. Каждому в Новый год нужно верить в чудо, и оно непременно произойдет. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Merkezimiz Qozonda oyoz yağım düşümler kütülmeyi temperatürü gündüz 12-14 gradus salqın. Jil tün yoqdan talğın. Atmosfera basımı tirkimish бағанасының 772 mm təşkil etə. Havanın şağıştırma şadımlılığı 83%. Жернің магнит qıratınış. Hava turistöründəyligi şular idi. Bizning kanalda qolığız.